Яңа ел тамашасы телевидениеда инде берничә атна алдан яздырыла. Әзерлек җәй айларында башлана. Менә бүген тамашаның иҗат группасы түгәрәк өстәл янына җыелды. Яңа ел кичендә безне нәрсә көтә соң? Әйдәгез серләр пәрдәсен бераз ачып карыйк әле. Минем турында фильм төшерәләр, ул да булса Карак Илгиз дип атала. Бу әлбәттә шаяру, әмма дөрестлек тә юк түгел. Моның турында бераз соңрак, әлегә иҗат группасы янына юл алыйк. Эштәлеген алар сер итеп саклый, ә менә катнашучылары инде билгеле. Бүген алар фильм һәм рольләре белән танышты. Яңа гасыр каналы тамашачыларны Яңа ел мюзиклы белән сөендерәчәк. У нас очень сильная профессиональная команда. Безнең бик көчле профессионаллар командасы, иҗади йолдызлы компания. Барысы да күтәренке рухта. Режиссерлар, тавыш режиссерлары, операторлар барысы да тәҗрибәле. Фильмның уңышлы килеп чыгуына ышанабыз. Булачак фильмдагы вакыйгалар нәкъ менә әлеге Хаситә тирәсендә барачак. Ул Әминә исемле кызның маҗаралары белән бәйле. Әминәне Шаян ТВ каналында алып баручы Әминә Мортазина уйнаячак. Аның әти-әнисен җырчылар Гүзәлем белән Салават Миннехановлар. Сценарий искиткеч, безгә рольләр бик ошады. Без инде гомумән соцсетларда үзебезнең теге видеоларны куйганда безгә бөтенесе дә әйтә, сезгә берәр фильмда төшерергә кирәк дип инде. Ниһаять Тыйнова безнең бу яктан да талантыбызны күреп алды һәм безгә төп рольләрне бирде. Безнең әле бик матур кызыбыз да барлыкка килде әле, Әминә исемле. Безнең улыбыз һәм чошымда, бик матур. Салават бик хыялланган иде ул турында. Менә хәзер кинода практика үтәчәк. Минем улым да бар, оказывается. Мондый хыял Салават белән Гүзәлемдә генә түгел, җырчы Илгиз Шәйхразиевта да булган. Аның кемне уйнаячагын сез инде аңлагансыздыр. Үземне күптән шундый берәр кызыклы рольдә күрәсем килә иде. Миңа серләрне әйтергә ярамый, кемне уйнаганны әйтергә ярамый. Минемчә, бу шундый яхшы, мөлаем, мәрхәмәтле шундый сценарий бүгенге көндә безгә аеруча көзге айларда бик кирәкле, кышкы көннәрдә, салкын көннәрдә бик кирәкле бер әсәр булачак дип ышанам. Мюзиклның авторы Альберт Шакиров. Ул яңа ел кичендә тамашачы җиңел күңел ачып була торган программа көтә. Әмма яшәү мәгънәсе турында, тормыш кыйммәтләрен пропагандалауда онытырга ярамый ди. Язган вакытта, эшләгән вакытта үзебезнең алдыбызга куйган максат ул гаилә кыйммәтләре һәм гаиләдә булган мөнәсәбәтләр. Бүгенге көндә кызганычка каршы бөтен Россия буенча менә ул аерылышулар статистикасы бик куркыныч һәм ул беренче ел гына түгел, инде берничә ел рәттән шулай бара. Гаилә кыйммәтләре дөрестән дә ничектер какшаган хәлдә дип төрле йогынтыларга дучар булган вакытта дип әйтә алабыз. Бүтән җирдән бу турыда сөйләп тормасалар да. Ләкин без аны әйтергә, җиткерергә тиеш. Бигрәк тә инде яңа ел гаилә белән бәйрәм итә торган шундый чорларның берсе. Шуңа күрә монда иң беренче чиратта гаилә һәм гаиләнең тату булуы һәм менә шул гаилә эчендә бәйрәм рухы тудыру турында сүз бара. Яңа ел мюзиклында сез шулай ук Эльмира Калимуллина, Дания Нуруллина, Ландыш Нимаджанова, Винарис, Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар, Илгиз Хәсәншин, Эльвира Розали, Идел Кыямов, Булат Хисмәтов, Әлфинур Хисаминны күрә алачаксыз. Акбарс хоккей командасы һәм көрәшче Булат Мусинның да катнашуы көтелә. Каждого отсматривали. Һәр катнашучыны кыл иләктән үткәреп репертуарларын барлап сайладык. Рольләрне башкаручылар үзләренең 2014, 15, 16 елларда язылган хитларын башкарачак. Һәр тамашачыга бу көнне уңай эмоциялар, яхшы кәеф бүләк итәргә телибез. Яңа ел фильмы Казанның иң билгеле урыннарында, аэропортта, Башкортстан белән Татарстан чигендәге күпердә һәм Баулуда төшереләчәк. Кешеләр мине сәхнәдә күрәләр, мин яхшы киенгәнмен, матур җырлыймын. Гомумән мин үзем дә яхшы кеше. Хаситә фильмында Яңа гасыр телеканалының тамашачысы минем чын йөземне күрәчәкләр. Моны күрергә һәм белергә күп калмады.